Исәнмесез, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Хөрмәтле тамашачылар, без сезнең теләк тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез. Студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада Шәхесләр сәхифәсендә шагыйрь, драматург, проза остасы Хәбир Ибраһимов. Язудан туктаудан куркам. Чөнки язудан туктасам, минем өчен бу бик зур фаҗига булачак. Саха-Якутия Республикасында татар һәм якут язучылары очрашты. Biz Yakutlar bilen birge başka Türk halklar bilen de elitenen tutarız. Lakin nişiktir şuna kilip çıktı, Yakutlar bilen bizim münasebet artık cılındı. Тубылда милләт һәм дин бердәмлеге турында сөйләштеләр. Бүгенге көнгә без мусульман булып, татар булып торып эшли башлыйбыз балалар белән. Уянып куябыз баш шатлыкта. Удмуртияның Сарапул шәһәрендә яшәүче татар активисты Сәниф Салахов. Birinci sabahında 91 yılında işledik biz. Fırında rol isteğalga minali Özbek'ten İskemmiye kadar kağıbap geldim. Ул шагыйрь дә, драматург та, проза остасы да. Шул ук вакытта иҗатчыларның хокукларын яклаучы ТАИС оешмасында җитәкли. Сүзебез Хәбир Ибраһимов турында. Ул бер туктамый яза. Театры булса 20 ел күрсәтерлек комедия, драма инсценировкалары бар икән. Заманында аның сценарии буенча куелган «Ялгыз тәкәрлек» фильмын тамашачылар әле яхшы хәтерлидер. Шәхесләр сәхифәсендә Хәбир Ибраһимов. Хәбир Ибраһимов әсәре буенча куелган «Ялгыз тәкәрлек» фильмының төшерелүенә дә 20 ел булган. Яшь кыз баланың фаҗигали язмышы, авыл халкының хокуксызлыгы кебек темаларны телеэкраннарга кертеп җибәрә ул. Фильм өчен җырда туа. Әбит бер уйлаганда Хәбир Ибраһимовның гаиләсендә бер генә язучы да булмаган. Апас районы Борнаш авылында дөньяга килә, әтисе колхоз рәисе. Тик эштә береләнгән сәләтне ябып куеп булмый, бәреп чыга. Беренче шигырен мәктәптә укыганда яза. Аны яраткан укытучысына багышлый. Аннан мен уйладым инде мәйтәм, ничектә булса бит кеше үзенең менә исемен, фамилиясын дигәндәй, бу тормыштан ничектер шәрехләп калдырырга тиеш була бит инде. Каядыр мен шулай чыгып китәргә яратадыр. Сәйран кылырга дигәндә инде теге табигатькә чыгып китәм, шунда уйланып йөрим. Бер чыкырда ятам, инде бер көт чыгар. Мин шунда үз-үземә ничектер вәгъдә биргән кебек булып чыкты инде. Мин язучы булырга тиеш. Хәбир Ибраһимовның язучылыгына әтисе теше тырнагы белән каршы булган, нәселгә хас түгел ди. Ул каршылыкларны җиңәргә өйрәнгән, киресен исбатларга була. Син бу эшне ташлады, сиңа бармый булды, сиңа әкренләп карьера ясап, бер начальник булырга кирәк ди. Миңа кирәк. Yani buldurat olmayayım, min yazıcı bulam. Ondan sonra televizyona kilip çıkmış, tavşırlar alıp bara başlamış şimdi. 90'lı yıllarda eyberlerim çıkar başladı, spektaküllerim koyula başladı. Bu bizim nesilini çıktı. Şu uzun icatı bilen donlarga mümkün degen fikir tutu etiydi. Hem anlay başladı, hem nasıl aldan yaz söktü bu meni TV'de yazmadı. Hazır şimdi Tilgi başladı sonundan az yazasın deyip, kübrak yazıp meni söge başladı. Шагыйрь, драматург, прозаик, тәрҗемәче, киносценарист. Тик беренче чиратта ул шагыйрь. Аның шагыйрьлеге, романтик, хыялый булуы һәр жанрда сизелә. Мин яза башлыйм, драма яза башлыйм, этик, пьеса язам. Ул драма минем әйләнә ул мелодрамага. Анда минем шагыйрьлегем сизелә. Анда минем беренче җыр килеп чыга. Аның шушының җыры туа. Әтик менә «Ялгыз тәкәрлек» дигән мин бит аны башлап пьеса итеп яздым, кино төшергәнче. Аның җыры да барлыкка килде. Һәрбер ялгыз кайын күзенең җыры бар. Һәрбер нинең миңа җырга әйләнә һәм һәрбер драма минем мелодрамага әйләнә. Без балачакта бу тирәдә ике кайын үсә иде. Хәзер инде ялгызы гына калды. Ялгыз кайын күзе мелодрамасы уникаль әсәр. Аны инде 90 халык театры куйган. Оренбургта да бара ул. Драматург буларак Хәбир Ибраһимовны театрлардагы бүгенге вазгыять борчый. Театрларның бүгенге көндә профессиональ театрларның авангардизм белән шөгыльләнәләр. Менә бу лаборатор дигән булып, элнәсә дигән булып, безнең бүгенге көндә милли театрны бетерү бара дөресен әйткәндә. Мин моңа бик каты каршы, моңа бик каты йөрәгем әрни бу әйбергә. Хәбир Ибраһимов үз вакытында Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтында укыган. 6 ел Апас районында мәдәният йортында методист. Аннан Әлмәндәр авылында мәдәният йортында директор, Булгаерда мәктәптә эшли. Казанга килгәч телевидениедә хезмәт итә, сәнгать темасына тапшырулар алып бара. Аннан матбугатка китә, әдәбиятка соңлап 30 яшьләрендә генә килгән ул. Шуннан бирле бер туктамый яза. Мин язралыгына гел уйланып йөрим.
Уйламыйча мөмкин түгел. Мин һәрбер язасы әйберне башта уйлап куям. Инде бер план куям, композициясын корам. Кайбер менә тормыштан теге ниләрне, кайбер элементларны алам, кайбер диалогларны кертәм. Менә шуннан соң мин язарга утырам. Мин һәр вакыт язам. Чөнки теге язу битәл теге компьютерда язып кына утыру түгел. Башта язам, башымда язам башта, уйларымда язам. Ул әсәрләрендә ихлас, алар халыкчанлыгы белән аерылып тора. Укучыны күздә тотып яза. Сентиментализм белән юнәлешендә күбрәк эшлим. Но ул һәр вакыт реаль нигездә туа, ул сентиментализм. Ну, барыбер мин реаль нигә бутавыга гына калмыйм, теге көнкүрештә генә калмыйм. Кеше минем әсәрне укыгач яҗыларга җәкеләргә тиеш. Мин шулай дип уйлыйм. Заманында Мөдәррис Әгъләмов аңа син мәхәббәт шагыйре дип әйткән булган. Төп темасы мәхәббәт һәм үлем. Тиздән чыгачак шигырь китабы да шул хакта. Үлем темасына килгәндә, монысы инде авантюралар яратуы белән дә бәйле. Әйтик, заманында Мөхлис һәм Иблис дигән әсәр иҗат иткән. Аны Түбән Кама театры куя. Безнең шуны куйган режиссер да авыр хисләр кичерде. Мин нәрсә булганын сөйләп тормыйм. Аны уйнаучы артист бит инде. Соңыннан нигә авариягә эләгә булды. Аннан соң мин яздым аны инде, повесть иттереп яздым. Зоррак, толырак итеп яздым инде. Анда үземнең тормышымда да шактый кирәкмәгән негатив күренешләр булып алды инде. Иблисның мин барлыгына ышана башладым аны. Аны язганда ул ничектер артта утырган кебек тоела шундай. Аның турында язганда миңа әйттеләр аны, мин ничек кенә котылгансың бу әйбердән дигәч, әйттеләр тизрәк язып әсәреңне тапшыр һәм бастыр диделәр. Шуннан котыласың диделәр. Менә шуннан соң минем ул ниләр негатив күренешләр бетте. Кариев театрында аның тәрҗемәсендәге мәхәббәт күгәрченнәре комедиясы Чаллыда кызым кияүгә чыга спектакле уңышлы бара. Арыш арасыннан йөрүче бала дигән әсәре күптән түгел төрек телендә басылып чыккан. Казанда Ышанма күз яшьләремә дигән яңа китабы дөнья күрде. Анда мистика да, гыйбрәтле хәлләр дә, авылына мәдхия дә бар. Кайсы вакытта Айтуйдан бу иҗаттан дип һәм эшлисең, заказлар була, спрос дигән бар, тәкъдимнәр бар дигән эшлисең. Ардым дип йөрисең. Язмый башлагач тагын да кыйнарак. Менә язудан туктау минем өчен бу көндә ул бик зур фаҗига булачак. Иң зур фаҗига менә мин хәзер инде. Ул яшьтә бит инде язудан туктаудан куркам. Мин күреп торам Хәбирнең зур хезмәт куйган. Төрле вакытлар була, эштән арып кайткан чаклар да була ул. Утырада минем язасым бар әле ди. Менә шушыны язып куясым бар. Тукта миңа бер фикер килде әле башыма ди. Ул армида кебек ул, ничектер. Ул айрым бер халәткә керә дип әйтер идем мин. Ул менә синең белән дә янәшә кебек, әйме? Синең белән сөйләшә дә кебек ул. Минем җавапларымны ишетмәскә дә мөмкин ул. Бу таляган монда да мин уйный белмим, гармонда, кызганычка каршы. Шулай да минем идә тора, чөнки мин шундай әйбергә шуннан әйберләрнең җаны бар. Һәрбер әйбернең менә ул Әсфан Фасфатинса да бар инде ул. Һәрбер хәтта буканың да иясе бар. Шулай җаны бар. Мин уйлыйм, гармонның да җаны бар. 2012 елда Туфан Миңнуллин вафат булгач, Таис оешмасы җитәкчесез кала. Хәбир Ибраһимов аны үз кулына ала. Без инде авторларның үзләренә тиешле гонорар әҗерен, тиешлесен гонорарын ай сайын биреп барабыз. Чөнки ул прокаттан килә, әйтик драматургның әсәре бар икән. Ничә процент театрлардан килә. Шул анда безнең авторлар бит әле анда сценографистлар, шул вакытта рәссамнар, декорация эшлиләр театрда. Бик күп авторлар безнең, алар белән эшлибез. Бүгенге көндә ул безнең бердән-бер милли оешма. Ул Татарстанда гына. Бөтен милли оешмалар менә Башкортстанда әйтик, шулай ук Чувашстанда, Марида бетте ул оешмалар. Без бер чишмә суын эчеп, бер тамырдан үскән гөлләр. Нәкъ менә бу җырында язылганча, апа сеңел, абыене, гомумән туганлык хисләре, туган авылы аның өчен бик мөһим. Гаяз Исхакый премиясе алган Бәхетсез җаннар китабында туган йортка, яңа басмасында авылына мәдхия бар. Киләчәктә мәктәбе турында да язарга тели. Булар барысы да татар халкының кыйммәтләре ди ул. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Саха-Якутия Республикасы белән булган элемтәләр елдан-ел ныгый. Бу урында Татарстан Республикасы Язучылар берлегенең эшенә аерым тукталасы килә. Күп кенә хезмәтләрнең якут теленә тәрҗемә ителүе хакында да әйтергә кирәк. Тулырак Якутиядә узган очрашулардан әзерләнгән видеоязмада.
Якутск шәһәренең нәкъ менә үзәк майданында. Монда аларның бөек шәхесләре, совет әдәбиятына нигез салучы, җәмәгать эшлеклесе, шулай ук республиканың оешуына шулай ук нигез салучы Платон Уинский. Юкка гына репортажыбызны бу шәхес исеменнән башламадык. Нәкъ менә аның исеме белән аталган музейда барды безнең очрашуларыбыз. Монда Татарстан һәм Саха-Якутия республикалары язучылары түгәрәк өстәлдә аралашты. Бу инде элемтәләр ныклыгын исбатлый. Элемтәләр безнең борынгыдан килгән, хәзер ни белән чагыштырганда, хәзерге караш белән чагыштырганда, хәзерге караштан караганда менә 50нче еллардан берсе-берсе укып, бер-берсе белән аралашып, мәсәлән, Семен Данилов, Зәки Нури белән мәсәлән Мәскәүдә укыган, Сибгат Хәким. Семен Данилов дәсеңә әйткәндә, ул татар әдәбияты белән генә түгел, бүтән әдәбиятлар белән элемтә урнаштырган кеше. Ул менә иң якут әдәбиятында билгеле кеше. Алар ике туган, Сафрон Даниловтан, бер туган әнисе. Менә шу хәзерге якут әдәбиятын, хәзерге саха әдәбиятын күтәргән кешеләр. Николай Лугиновлар, Наталья Харлампиевалар, алар барысы да менә шу Даниловларның шәкерте, хусусән Семен Данилов. Без әлбәттә якутлар белән Алла бирса элемтәне ныгытачакбыз тагында, һәм бер-беребезне тәрҗемә итү эшендә без инде сөйләштек, килештек, ул дәвам итәчәк. Түгәрәк өстәлгә килгәндә тәрҗемәнең ни дәрәҗәдә башка халыклар өчен кирәклеге турында сөйләштек. Әлбәттә миңа мәсәлән бу әсәрләрне татар укучысына җиткерү һәм татар бик кызыклы булды, бик теләп алындым һәм теләп эшләдем. Бу бит теге ничек әйтим, бер генә кеше өчен эшләнә торган эш түгел, бу халыкларны байыта торган әйбер. Чынлап та bütün яхшы эшләр, bütün зур эшләр, алар ниндидер бер-береңне аңлау һәм бер-берең белән якынаюдан башлана, дуслыктан башлана, шәхси дуслыктан башлана. Менә безнең инде хәзер монда шәхси дусларыбыз бик күп, шуңа күрә Якутия безнең өчен инде бик ерак булса да бик якын җир. Әлеге чараның тагын бер күркәм мизгеле ул шушы Якутиядә гомумән илдә танылган язучы Николай Лугинов белән очрашу. Менә әлеге китабы аның 20дән артык телгә тәрҗемә ителгән һәм фильм төшерелгән. Мин аның Хуннар баяны дигән борынгы Кытай цивилизациясе үсешенә караган, шунда хуннарның ролен билгели торган бик кызыклы чик сакчылары тормышын бик тәфсилләп бәян итеп борынгыга кичереп яза алган әсәрен тәрҗемә иткән. Хәзер без бик нык күнеккән сериаллар карыйбыз, хатын-кыз язмышы, китаплар укыйбыз, хатын-кыз язмышы. Монда бернинди хатын-кыз язмышы да юк. Монда бары тик кырыс тормышта ирләрнең характерларын шундый оста итеп бирә ул. Иранның уйлау рәвеше, яшәү рәвеше. Человек, особенно писатель, носит в себе очень глубинные черты своего народа. Вот этот же Аркаиль. Я смотрю на него и узнаю моих героев. Это удивительно, когда вот один характер, один темперамент в разных эпохах, в разных ипостасях. Это интереснейшее дело наблюдать за этим. Ләйсәнә Садырдинова, татарлар, Саха-Якутия. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Тубылда милләт һәм дин бердәмлеге турында сөйләштеләр. Бүгенге көнгә без мусульман булар, татар була торып эшли башлыйбыз балалар белән. Уянып куябыз баш шатлыкта. Удмуртияның Сарапул шәһәрендә яшәүче татар активисты Сәниф Салахов. Беренче сабанда 91 елда эшләдек без. Вот, фронда фронтта калган, мин әле Эшбектән скамейкалар кагып алып килдем. Дин милли үзенчәлегебезне саклауның бер юлы. Бу хакта Тубылда узган түгәрәк өстәлдә сөйләштеләр. Себер якларында татар милләтен саклауда исламның роле турында мөселман оешмалары вәкилләре, галимнәр, җәмәгать эшлеклеләре белән фикер алышты.
Чара Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә һәм киләчәктә аның Себергә таралуына 1100 ел тулуга багышланган. Ислам форумы Тубыл шәһәренең тау астында урнашкан тарихи мәчет белән танышудан башланды. 2 көнгә Тубыл шәһәре Россиянең төрле почмакларыннан килгән татарларны үзенә тарту үзәгенә әйләнде. Бирегә бөтен Урал федераль округыннан һәм илнең башка төбәкләреннән дин әһелләре, татар иҗтимагый берләшмәләре активистлары, бөтен дөнья татар конгрессы вәкилләре җыелды. Себер татарларының милли һәм гражданлык тәңгәлеген саклау темасына түгәрәк өстәл Россиянең Азия өлеше мөселманнары диния нәзарәте тарафыннан оештырылды. Очрашу Наместник сараенда узды. Ул Тубылның төп музее һәм Ак Кремль ансамбленең бер өлеше булып тора. Алай да булса, безнең Себердә дә 1000 ел элек ислам дине булганын без беләбез. Безнең Тобольский шәһәре электән-элек бер төрле дин үзәге булып торган, безнең милләтебезнең Сибир татар халыгының үзәге булып торган бер йере. Очрашуның төп темасы булып Себер татарларының ислам дине ярдәмендә үз тәңгәлеген саклау билгеләнде. Катнашучылар мәгариф, мәчетләр төзү, ислам мәдәнияте, хәләл индустрия турында фикер алышты. Шулай дин буенча да эшләү бара. Менә бүген имамнар белән җыелып бу хәлдә сөйләштек. Бүген көнгә без мусульман булар, татар була торып эшли башлыйбыз балалар белән. Уянып куябыз баш шатлыкта, ничек безгә үзебезнең татарлыкны шул кичкенә балаларга кертергә. Аны аркылы тел дә саклана. Туристик китапчыкларында Тубыл православие үзәге буларак күрсәтелгән вакытта тарих фәннәре кандидаты Гөлсифа Бакиева ислам форумында катнашучылар алдында Себер мөселман үзәге буларак Тубыл шәһәре тарихы турында дигән доклад белән чыгыш ясады. Ул Кучум хан чорыннан алып, безнең көннәргә кадәр Себердә исламның барлыкка килүе һәм үсеше турында мәгълүмат җиткерде. Мы узнали о том, что в Тобольске первая мечеть была уже известна с 17 века. Несмотря на то, что город строился как православный центр, и здесь была в 1620 году образована епархия, но мы выясняем, что и здесь в это же время уже была мечеть. Татарларның тормышы, көнкүреше һәм мәдәни мирасы дин белән аерылгысыз дигән фикер форумның нигезендә торды. Себер татарлары көнкүрешенең бер өлеше буларак изге китаплар моңа тагын бер дәлил. Түгәрәк өстәлдә катнашучылар Наместник сараенда узган Себер татарларының мәдәнияте һәм тормышы дигән тематик күргәзмә белән дә танышты. Здесь уже в 12 столетии формируется государственное образование. В 1495 году здесь столицей ханства сибирского становится город Иске. 19 гасырда ук журналист һәм тарихчы Николай Ядрышников Себер мөселман халкы барысы да диярлек белемле, яза, укый белә, мәчет каршындагы мәктәпләргә йөри дип яза. Нәкъ менә мәдрәсә милли дөньяви белемнең нигезен тәшкил итә. Совет чорында әлеге уку йортлары урынына татар телендә белем бирүче мәктәпләр ачыла. Бүгенге көндә Тубыл һәм Тубыл районында татар этно-мәдәни компонентлы мәктәпләр саны кими, ә мәчетләр киресенчә төзелә башлады. Гамәлдәгеләреннән 23, шул исәптән ерак районнарда да. Моннан берничә ел элек Юршак авылында тарихи мәчет үз ишекләрен ача. Төмән өлкәсендә бердән-бер мөселман дини каралмасы агач төзелеш сәнгате һәйкәлен бюджет акчалары һәм Бәрәкәт благо хәйрия фонды ярдәмендә торгызганнар. Җирле дини оешмасының җитәкчесе Хәлилә Шамакова бу урында мәчетнең 6нчы тапкыр торгызылуы турында сөйли. Мәчет белән авыл тормышы да үзгәрә. После реставрации этого объекта, представляете, что вы сами видите, что кругом творится. Новые дома, новые люди, новые дети. Все вот раньше, и дети здороваются, бегут в мечеть, тут играют, заходят пятничные дни, детей, молодежи очень много. Хәзер Тубылга килгән туристларны Юршак авылының борынгы агач мәчете каршы ала. Төмән өлкәсе татар эшмәкәрләре ассоциациясе ислам объектлары тирәсендә туризмны үстерүне алга таба да дәвам итәчәк. Тиздән авыл янында кунакханә һәм хәләл ашхана барлыкка киләчәк. Ә түгәрәк өстәлдә катнашучылар Тубылда очрашуларны ел саен уздырырга дип килеште. Диана Бекмуллина, София Харулина, Рустам Салтукиев, Татарлар, Төмән өлкәсе. Ул авылда туып үсеп, хезмәт юлын шәһәрдә башлый.
Сәниф Сәләхов үз тырышлыгы белән күтәрелә, җитәкче урыннарда эшли. Әмма бер вакытта да туган туфрагын, туган телен онытмый. Үзешчән сәхнәгә дә татар җырлары белән чыккан чаклары була. Удмуртияның Сарапул шәһәрендә яшәүче милләттәшебез белән 70 яшьлек юбилее алдыннан хәбәрчеләребез очрашты. Шулман буена келсәләр, Сәниф Сәгыйть улы Сәләхов һәм аның дусларының хәтерендә Агыйдел буенда узган калачаклары яңгыра. Гөрлегән, җимеш пешкән әрәмәләр, киң болыннар, ат өстендә йөргән малай чаклары. Мен үзем тудым яңа семестр авылында, хәзер әтиләрендә җидеп утырау. Безне шулай уята торганнар. Торыгыз, чык кибеп бетә бит инде, печән чабырга кирәк дип. Бу иртәнге 4 дигән сүз. Вот. Безне уже 5нче класста безне печән чабырга өйрәттеләр, әтияниләр. Авыллары шулай хәтерләрендә генә саклана. Камасы саклагычы төзелгән елларда барысына да туган туфрактан кубарга туры килә. Сәниф Сәләховның әтиянисе Шиялек авылыннан Удмуртияның Сарапул шәһәренә күчә. Армия сафларыннан ул шунда кайта. Армиядан кайткач, миңа очрашырга туры килде. Рәшит абый Юсупҗанов белән ул татар халык театрының режиссеры. Ул мине чакырды кич шунда катнашырга концертларда. Чайковскийга бардык без концерт белән. Яртысы спектакль, яртысы концерты. Мен шул концертта җырладым Туган авыл дигән авылның җырны. Шул концертлар милли моңнар Туган авылын сагынуны боскандырды. Яшьлек юлдашы булган гармунын кулга ала. Авылда чакта әйбәт уйнайдым. Сирәк тоткач бармаклар тыңламый ди. Тормыш үзенә бетереп алып кирип киткәч, әлбәттә, гармун тартып утырга вакыты калмый. Беренче эшеруны Сарапулның тимер бетон заводы. Бригадир итеп куйдылар, формовочный цехта. Ondan уже яңадан мастер итеп куйдылар. И мастердан директорга чаклы мин бүтән служебный баскычларны үттем. Анда 18 ел эшләдем, чакырдылар. 98 елда директорым Сарапульский автоколонны. Мин шунда бардым, директор эшләй башладым инде. Анда эшләдем 12 ел. Әтиянисе сеңдергән, тәрбияләгән хезмәт сөйшәнлек, кеше хәленә керә белү сыйфатлары хасаңа. 90-нчы елларда күтәрелеш алган милли хәрәкәткә дә кушыла. Без 7-8 кеше идек, команда. Барыбер шулай итеп, бөтенебез бергәләп, шулай итеп үткәрә торган идек. Сабантуйларны да. Актив алышыну табигый хәл. Милли хәрәкәттән читләшә, әмма туган авылына күбрәк әһмият бирә башлый. Шиялек су астында калмый, кошандыр авыллары утырган җирдә очрашулар оештыралар. Күчкән авыллар халкы берләшеп сабантуйлар уздыра. Чит җирдә дуслыкның да кадере арта. Якташлары Сәниф Сәләховны хөрмәт итә. Сәниф нык яхшы кеше. Андый кеше белән әйткәндә бик күп булмайды җирдә. Шуңа да дусларга тырыштым инде. Яны тимәс файдасыннан башка яхшы яклары бик күп. Ул кем генә килмәсен аның кырына, ул бүтән кешегә дә ярдәмен кулын суза торган кеше. Минем эш стажым 63 ел диюл, 7 яшьтән эшли башлаган исәпләп. Шул чакта ук аңа колхозда хезмәт көне язып барганнар, хәтта түләгәннәр. Сәниф Сәләхов Сарапулның шәһәр буларак үсешенә дә өлеш керткән шәхес. Бергә эштәге хезмәттәшләре шалтыратып хәл генә белешми, абруйлы, тәҗрибәле җитәкче булуын искә алып, киңәшләр сорыйлар. Сәниф Сәләхов августта 70 яшен тутыра. Кеше тамырлары белән нык ди ул. Туган җирен унытмаса, милли җанлы булып калса. Удмуртиядан Фәнзилә Сәлихова, татарлар. Күңелне үзенә тартучы нәрсә кешенең яхшы холкы белән яхшы гадәтләридер дип язган Ризаэддин Фәхретдин. Ә безнең тапшыру тәмам, исән сау булыгыз.